Торна белән төлке әкияте. Торна белән төлке дус булдылар, ди. Ашка дәшештеләр, ди. Әүвәле төлке дәште, ди. Тары боткасы пешерде. Тары боткасын карбыз турый торган сай гына табакка сузды, ди. Торнаны дәшеп килде, ди. Аша кунак, дип әйтте, ди төлке. Торна тук иттереп шукый, ди, бер ярма да эләкми, ди. Төлке үзе ялап кына ала икән. Шуннан Торна әйтте, ди. Төлке дус, син сайладың, инде мин сыйлармын, чакыргач барырсың, дип әйтте, ди. Торна пешерде, ди, сөтле чумар. Аны сузды, ди, гөбегә. Килеп дәште, ди, төлкене кунакка. Төлке китте, ди, кунакка. Ашарга утырдылар булар. Төлкенең авызы шулпага гына җитте, чумарга җитми, ди. Торна үзе тук иттереп чумарын гына эләктереп ала, ди. Шуннан әйтте, ди, төлке дус, син дә сыйладың, мин дә сыйладым. Бик рәхмәт, дип әйтте, ди. Аю, бүре, төлке. Бер вакытны аю, бүре, төлке үзара сөйләшеп бер фикергә килгәннәр, ди. Без, диләр икән, хаҗга барып кайтыйк. Моннан соң бер кемгә дә тимик, үз көчебез белән көн итеп торыйк, дигәннәр. Шулай итеп, булар бер кемгә дә зарар итмәскә сүз куештылар, ди. Булар юлга чыгып киттеләр. Юлда барганда булар бер дөягә юлыглар, ди. Дөя булардан: "Кая киттегез, дуслар?" дип сорый икән. Булар: "Менә без инде хаҗга киттек, бер кемгә дә зарар итмәскә сүз куештык", диләр. Дөя әйтә: "Ярый, алай булгач, мине дә алып китсәгезче". Шуннан соң булар чыгып китәләр бергәләп юлга. Берничә көннәр баралар. Юлда дөя үлән ашанып тамагын туйдырып бара. Үлән ашау гөнаһ түгел инде. Аю, бүре, төлке барган сайын ашыга, барган сайын дөягә үчегәләр. Дөя туйынып бара, "Давай без моны үтерик", диләр. Озак та үтми, булар өчәүләп дөяне буып ыргыталар. Суюп бетерү белән аю әйтә: "Мин моның ишәк карынын күлгә илтеп юып кайтыйм. Мин кайтканчы сез бер нәрсәсенә дә тимәгез", ди. Бу китте. Аю китү белән төлке бүрегә: "Әйдә әле, бүре дус, аю кайтканчы без моның бөерен ашап карыйк. Мин аңа үзем җавап бирермен. Тик ул кайтып, бөер кайда дип сораса, син миңа әйләнеп кара", ди. Аю әйләнеп кайта. Кайтып тикшереп караса, бөер юк. Бүрегә карап: "Дөянең бөере юк бит, ул кая киткән", ди. Шулай дигәч, бүре төлкегә әйләнеп карый. Төлке: "Нигә соң син миңа карыйсың? Үзең бөерне ашап бетердең дә, хәзер миңа әйләнеп карыйсың. Әйттем бит мин, сиңа ашама", дип. Шулай дию була, аю бүрегә ачуланып бүрене куып чыгып китә. Аю китү белән төлке дөянең итен камышлыкка тышып яшереп куя. Аю әйләнеп кайта. Үзе арган талган була. Аюның кайтуына төлке дөя суйган урында елап утыра. Аю: "Дөянең ите кая?" дип сорый. Төлке әйтә: "Аю абый, дөянең итен кара кош килеп күтәреп алып китте. Үзем дә менә шуны искә төшереп елап утырам", ди. Аю бик каты ачуланып: "Булар белән яшәп булмый", дип үз юлына китә. Хәйләкәр төлке шул яшереп куйган дөя итен ашап, әле дә булса көн итә икән, ди.